Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында. Телефонсыз өйдән чыгып буламы? Рөхсәтне алу кагыйдәләрен хәбәрчебез өйрәнде. Толпаннар активлашты. Ел сайын борчый торган бәләдән ничек сакланырга? Җиңү өчен рәхмәт. Чаллы ТВ гаиләдәге әби-бабайларның батырлыгы турында сөйләргә мөмкинлек бирә. Кәрәзле телефон булмасан нишләргә? Шәһәр үзизоляция режимында, шуңа шәхси эшләр буенча чыгу өчен рөхсәт кирәк. Код рәвешендә рөхсәт алуга кәрәзле элемтә чарасы яки компьютер булыша ала. Өлкән буын кешеләрен нишләргә белми, алар арасында телефоннан файдалана белмәүчеләр дә бар, кемнеңдер ул бөтенләй юк. Мондый вакытта нишләргә? Гөлсинә Хисамеддинова безнең кайнар элемтәгә мөрәҗәгать итте. Пенсионер нишләргә белми. Ул беренче төркем инвалид кызы белән өйдә утырырга мәҗбүр. Шәһәрдәшебез рөхсәтне ничек алырга икәнлеген аңламый, чөнки элегрәк гаиләдә телефонны шалтырату өчен генә кулланганнар. Шул сәбәпле гаилә бакчага чыга алмый, анда алар апрель аеннан октябрь аена кадәр яшәргә күнеккән. Шәһәрдән чыгарга мөмкинлек юк. Кирәк справкалар. Ул справкаларны алыр өчен телефон аша диләр, но бөтен кешенең дә телефоннары юк. Андый рөхсәт бирә торган. Шуның өчен минем просьба дисәң дә инде хөкүмәткә безгә бакчаларга барырга, садовый книжкалар белән генә. Өлкән буын кешеләрнең күбесендә телефон юк. Татарстан Республикасы цифрлы үсеш министрлыгында мондый очракларда үткәрү өчен туганнарның ярдәменнән файдаланырга киңәш итәләр. Шул ук вакытта үзизоляция режимында үтәргә кирәк булган кагыйдәләр дә бар, дип билгеләп үттеләр алар. Пенсионерам старше 65 лет запрещено покидать место самоизоляции, кроме ситуаций, связанных с угрозой жизни и здоровью. Для обеспечения наших пенсионеров продовольствием и лекарствами можно обратиться к волонтерам. Әгәр дә өлкән буын кешеләре үзләре рөхсәт ала алмаса, мондый вакытта волонтерларга 8-800-234-11 телефоны буенча мөрәҗәгать итәргә кирәк. Лилия Гатина, Диана Мулярова, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Сак булыгыз, толпаннар. Быел алар гадәттәгедән иртәрәк уянды һәм бу йогышлы авырулар таралуга китерергә мөмкин. Шәһәрдәшләребезнең әлегә хастаханәләргә мөрәҗәгать иткәннәре юк. Шулай да социаль челтәрләрдә кешеләр актив рәвештә бөҗәкләрнең фотога төшереп урнаштыра. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Айгөл Шаимова 2 ай элек эт сатып алган. Ул шәхси секторда яши һәм 4 аяклы дусты белән үләнле урында йөри. Шушы көннәрдә өйгә кергәч, Айгөл үзенең этенә толпан кадалганын күргән. Без бернинди чарада кулланмадык. Эттән бу көннәрдә 20дән артык толпан җыеп алдык. Һәм менә бу 2 көн эчендә хәле начарайды, хәлсез, һәм менә монда килдек клиникага. Толпаннар һава торышы 10 градуска кадәр җылыткач уяна башлый. Ешрак аларны шәһәр читендә, урман посадкаларында, бакчаларда һәм паркларда очратырга мөмкин. Андый берне булдырмас өчен хуҗаларына кирәк инде беренчедән этләрнең гәүдәсен карарга прогулкадан соң. Толпаннар сразу гына алар кадалмыйлар. Вакытта аларны толпаннан алырга, перчатка киеп яндырырга. Икенчедән хәзер бит инде препаратлар безнең күп, ошейниклар күп. Шул препаратларны алып профилактика ясарга кирәк, ул бөтен ветеринар аптекаларда сатыла. Толпаннар шәһәрдәшләр өчен дә куркыныч булуын онытмаска кирәк. Алар агачтан егылып төшми, һәр вакыт кеше буенча астан өскә таба йөри. Якын арада урман парк зоналарын куркыныч бөҗәкләрдән эшкәртү узачак, әмма толпаннан саклануның иң нәтиҗәле чараларының берсе булып, шулай да энцефалиттан вакцинация тора дип белгечләр. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Бакча сезоны якыная, гадәттәгечә ул 3 атнадан башлана. Шуңа бәйле рәвештә Чаллы башкарма комитеты бакчачылык ширкәтләренә пассажирлар ташуга аукцион игълан итте. Контракт бәясе 15 миллион сум, финанслау чыганагы муниципаль бюджет. Пассажирларны йөртү 1 майдан 30 сентябрьгә кадәр башкарылачак. Автобусларда 20дән дә ким урын булырга тиеш. Транспорт чарасын эксплуатацияләүнең максималь вакыты 8 ел. Аукцион 15 апрельдә узачак.
2020 yılının aprel ayı üçün pensiyalar, пособиялар һәм социаль түләүләр вакытыннан алда түләнәчәк. Кредит оешмалары аша түләүләр алучы гражданнарга счетка акча 9 апрельдә килеп җитәчәк. Түләүләр пенсияләрне китерү графигы белән билгеләнгән көннән алда башкарылачак. Шуңа бәйле рәвештә Татарстан почтасы аша пенсия алучы гражданнарга өйдә булу сорала. Исегезгә төшерәбез, пенсия фондында кабул итү шикләнгән, күпчелек хезмәтләрне өйдән чыкмыйча гына Россия пенсия фонды сайтында яки дәүләт хезмәтләре порталында консультацияләрне контакт үзәгенең телефон номеры буенча алырга мөмкин. 8843 279 27 27. Бейік җиңү көнен бәйрәм итүгә бер ай гына калып бара. 9 май көне Бейік Ватан сугышы тамамлануга 75 ел тула. Чаллы ТВ телекомпаниясе ышанычлылык аттестация пункты җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте белән берлектә җиңү өчен рәхмәт махсус проектын башлый. Балаларыбызны, геройларны искә алырга һәм фашизмны җиңү өчен рәхмәт әйтергә чакырабыз. Язылу 54 01 99 телефоны буенча. С 1941 по 1944 год мой прадед был наводчиком в отдельном артиллерийском дивизионе особой мощности РГК, участвовал в боевых действиях. От взрыва вражеского снаряда получил тяжелые ранения. Бүйік Ватан сугышында катнашучылар аларның батырлыклары турында оныклары сөйли. Һәр тарих уникаль, кызыклы, трагизм белән тулган. Кызганыч, ветераннар елдан-ел кими бара. Әмма балалары, оныклары аларның батырлыклары турында горурланып сөйли. Эти акции дают возможность, чтобы наши дети, внуки, правнуки помнили о подвигах в Великой Отечественной войне наших дедов. Һәр гаиләдә бүйек җиңүгә өлеш керткән герой бар. Алар якыннарының матур киләчәге үз ватаны өчен көрәште. Я считаю, что это очень хорошо, что запустился такой проект, так как благодаря нему мы можем вспомнить и гордиться подвигами наших прабабушек и прадедушек, которые были совершены во времена Отечественной войны. Это еще один шанс вспомнить, рассказать про наших родственников, которых мы, конечно же, всегда будем помнить. Их действия, их подвиги, они всегда накладывают отпечаток на все поколения, которые будут у нас впереди. И эти имена, эти лица, конечно же, никогда нельзя забывать. Җиңү өчен рәхмәт проектында һәркем катнаша ала. Моның өчен 54 01 99 телефоны буенча язылырга кирәк. Эльвина Андрова, Луиза Сафуанова, яңалыклар. Шәһәр үз изоляциядә булу сәбәпле Чаллы Татар дәүләт драма театры өйдә булучы тамашачыларын сөендерүне дәвам итә. Сәнгать яратучылар өчен алар үз спектакльләрен онлайн карарга тәкъдим итә. Чиратта Равил Сабырның Хаят мелодрамасы. Тыңлыйм сезне. Мин Гали булам. Арсланов Гали Мәхмүтович. Мәскәү университетының юридик факультеты студенты. Менә минем визиткам. Үзем татар булгач, татар кызлар белән бик тә танышасым килгән. Альфа-клиник медицина үзәгендә белгечләр эшләвен дәвам итә. Куркынычсызлык чаралары көчәйтелгән, пациентлар арасында элемтәләр бетерелгән. Дәвалану бәяләре апрель ахырына кадәр үзгәрмәячәк, акциялар озайтылган. Альфа-клиник үз сәламәтлегенә ныгыту өчен менә дигән мөмкинлек. Альфа-клиник. До 15 апреля. Проктолог плюс диагностика со скидкой 44%. Альфа-клиник. Лечение геморроя без боли, без операции за один сеанс. Телефон в Челнах 200 ровно 222. 200 ровно 222. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Аттестационный пункт «Надежность» проводит аттестацию сварщиков и специалистов сварочного производства по НАКС, а также все виды контроля сварки и металлов. Телефон 70 76 20. Медицинский центр Ликон Плюс. Все виды медицинских услуг. 35 врачей-специалистов. Собственная лаборатория. Физио- и процедурные кабинеты. Рентген, КТ, УЗИ. Звоните 47 58 48.